ұшырашу. Шуңа күрә, әгәр дә кемнеңдер сұрауы тәкъдиме булса, хәзер аны әйтергә була, бирергә була. Шуңа күрә рәхим итегез, безнең микрофоннарда кулны күтәрергә була, biz кирәк булса әйттерәбез. Менә татар теле бүгенге көндә бит инебезнең 2 генә сәгать калды. Бетерелде. И оннан соң бердәм дәүләт имтиханнары 9 класстан соң юк. Без татар теле булмагачтан югары уку йортларына ничек кирә алабыз? Минем сорау шушы. Оннан икенче тәкъдимем, үзегез дә әйтеп киттегез, районнарда татарча элмә такталар бик аз. Урам исемнәре урыс телендә. Килеп керәсең районнарда, монда урыс мөхите кебек. Менә бу бүлмәгә әйтәбез. Урыс мөхитендә яши дип. Урам исемнәре бит татар телендә 2 телдә дә язылган. Менә әйе бүген күрдек. Бу инде яңа килгән, шушы Закиров Ленар дигән яңа кеше килде бит инде монда име. Ул мәгъди эшләгән вакытта да бары инде татар мөхите нык күтәрелгән иде. Аннан соң төшебрәк китте. Хәзер менә Ленар Закиров килгәннән соң Ленар әфәнде. Менә шушы әйберләр күтәрелде нык. Рәхмәт аңарга. Бездән тора. Аннары безнең иң зур шушы еге дигәндә тагын дөрес юнәлеш түгел. Без әтиәниләр буенча нык горурланабыз. Менә балабыз 11гә бара, егегә. Бүген көндә Татарстанда безнең 40% балалар 10 класска бара. 60% балалар 9дан соң килә колледжларга, ресурс центрларга, бөтен нәрсәләргә. Кемдер әйтергә мөмкин инде, жюри кертмәйләр дип, кемдер барасалары килмәй, кемдер егедән курка дип, бу инде суал. Шулай булгачтан, 60% балаларга 9-ны бетергәннән соң кирәк түгел, аны авыз тутырып әйтәсе дә юк. Икенче караганда, biz югары белем бирә алабыз. Бүген алардан күпләренә мөхтаҗлык юк, чөнки безгә бүген эшчеләр кирәк. Әйтәбез инде, әгәр дә менә хәтта бу шушы 40% сыйфатлы булып, югары белем алып, эшли алсалар, безнең өчен зур табыш дип әйтәм. Менә шуңа күрә соннарыннан әйтергә була, 40% булганда күпмесе аның татар, күпмесе бүтән милләтләр, һәм инде моннан соң авыз тутырып әйтә алабыз. Менә мин чалдашышканда бүген дә балаларны 4-нче, 5-нче, 6-нче, 7-нче класста менә егедә 9га барып җитә, баласының егене хәтта татарча бит, урысча бит, әгәрдән дә бирлек мөмкинлеге юк икән, аның барының файдасы юк. Менә буквально 15 ел элек, 10 ел элек мин чыгыш ясаганда әйтә торган идем. Үзебезнең теге мискинлекне күрсәтмәс өчен балаларыбыз аша соңгы сыерны суеп, баланы итеп бирә торган институтка. Ул безнең өчен трагедия. Менә балабыз яңа гына туган иде, карыйсың, акасы 11-не бетереп килә. Сизми дә калдым, кая куярга? Малайны армияга җибәрәсе китәргә, кая барсын? Эшкә бармый. Яра институтка керсәң, сен бу сыерны суябыз да, институтка җибәрәбез. 4 ел ярым укый да бу бала. Уланы сорамадык та бит, кертеп кенә бирдек. 5 елдан соң кайта да, менә сезнең диплом, мин уш буенча эшләмим дип. Әтиән өчен тагын трагедия. Малайны армияга җибәреп булмый. Басын итеп булмый, аны белән тагын эшләшкә 21-22 яшь. Шуңа күрә, әгәр дә без балаларны дөрес тәрбияләсәк, әзерләсәк аны зур нигә тормыш өчен. Шуңа күрә әйтәсем килә, менә 9да без инде аларга рәхмәт әйтеп, колледжда 3 елда 6 ай укыйсың, һөнәр аласың, эшли башлыйсың, бөтен нәрсә егет тут ни при чем дип әйтергә булаймы? Әгәр дә инде сәләте булып керә дисә, югары белем алып бөтен нәрсәгә булса, аның бер әйбердә бер караганда. Әгәр дә синең балаң 9-нчы класска хәтле татарча сөйләшеп, татарча аңлап, язып укый белә икән, улардан бер нәрсә дә югалтмый. Менә безнең фәннәр академиясында, тарих институтында бүтән укыган егетләребез, кызларыбыз шуннан чыкканнар. Берсен дә аларны инкубаторга тыгып, өйрәтеп, шунда барыгыз димәгәннәр, алар халыктан чыккан. Эш бит безнең академиклар, хирурглар, әллә кемнәр булган түгел. Алар белән мактану, алар булса да ярый, булмаса да ярый. Һич булмаса да ярый, безнең татар булуыбыз кирәк. Бездә һаман икенчелек, вторичность, кем беләндер мактану. Эш безнең академиклар булган түгел, алар булуы бик яхшы. Бөтен эш безнең Нурлатта гимназия булма, татар мәктәбе булма, Арчада булма. Аларны Фәндәс абый Сафуилдин 8-нче елны язып чыкты. Ничә ел үтте?
Міне шушындай Оршада 25 жылда Оршада былтыраштар. сіз татар тілінде бек матур сөйлейсіз. Мен бүгін Мәләуыз мектебінде оқыдым, мен олай сөйлей білмеймін. Рахмет сізге. Дүйсеп Ғабдырахман ауылында орыс тілінде yazılar боларға тиіс. Hiç de anlamıyor. Аны конгресшләме, аны безнең шемоник кушкан эшли. Сез аны миннән дә яхшы беләсез. Дөрес. Милли мәктәпне исән калдыру. Бердән-бер безнең эшләнергә тиешсез. Милли бакчаны нигә мин инде 3нче оныгым татар теле дисадына оештырам дип Казанда йөрим дә аны таба алмыйм. Татар яшисе булган нидән баланы урыс иттереп кайтаралар. Чөнки анда тәрбияче дә урыс, нигә? Безнең һәр вакытта да теге хөкүмәт, дәүләт дибез. Мин чиновник буларак түгел. Шуңа күрә үземнең премьер-министрның урынбасары буларак та, Милли шура рәисе буларак та, татар егете буларак та, әйтәлем, кеше буларак та, әйме. Менә без һәр вакытта да теге кемнедер ачуланырга, кемгәдер бармак төртеп күрсәтергә тырышабыз. Менә шул ук үзебезнең төбәкләр дигәндә, менә ханым бик матур итеп әйтте бит инде. Значит, бөгелмә буенча бөтен нәрсә эшләгәндә, мин килдем, карадым, бүген әйләнеп чыктым. Безнең бит бүтән өлкәләрдә дә җитәкчеләребез бар айны. Әгәр дә без аларга барып җитмәсәк, шелтә әйтмәсәк, кемдер әйтергә бардык, карадык. Безнең депутатларыбыз бар, безнең иҗтимагый оешмаларыбыз бар, безнең активлар бар, безнең сайлаулар. Чиновник буларак әйтәрем инде, без сайлаулар вакытында бик сабырлы һәм ярдәмле, игътибарлыга әйләнәбез, әйме. Ул вакытта да әгәр дә теләк булса, күп кенә әйберләрне эшләргә була һәм үзебездән дә тора. Әгәр дә татар авыллары, татар районнары дигәндә, шуңа күрә, ләкин карамыйча менә мин әйттем бит, Арчада беренче гимназия бер штаб кураштык дип, Нурлат турында минем әйтәсем килә, менә өметтәр. Бу менә сез әйттегез, 25 буенча язабыз, әйтәбез бөтен нәрсә. Мин сезгә теге сүз әйтмәдем инде. Менә 25 ел буенча менә шулай чыгып, шушындый дәрәҗәдә очрашулар булдымы? Аңлатулар булдымы? Теге икенче караганда өметләндерүләр булдымы? Или икенче форматта булдымы? Шуңа күрә мин монда ике яклап та, беренчедән премьер-министрның урынбасары буларак та, икенчедән Милли шураның рәисенең җитәкче буларак та, мин буларны инде декларировать итәм дә, вакыттан да күп әйберләрне эшләү буенча дәүләттән үз өстемә алам. Мәгариф министрына, мәдәният министрына, безнең җитәкчеләр буенча, менә минем иртәгә сәгать 10-да республика күләмендә зур совещание була, республиканың ике дәүләт телендәге законнарны тормышка ашыру буенча. Анда бар табличкаларда, анда бар сөйләшүләрдә, анда бар делопроизводствода, анда бөтенсендә бар безнең 9 позициядә отчетыбыз бара. Айга бер тапкыр җыелып алып барабыз. Мин аны үз кул астына алдым. Вакыттан да төрле кешеләр бар. Кемдер аңлай, кемдер аңламый, кемнең бара, кемдер бармыйдыр. Ләкин бу процесс бара бүгенге көндә. Шуңа күрә мин менә үзебезнең конгрессның һәрбер районда булган безнең вәкилләрне ул совещаниегә җыеп, әйтәм, карагыз, җиткерегез, халыкка да, җитәкчегә дә, бөтен нәрсәгә без законны бозабыз. Татарларына түгел, үзебез Татарстанда законны бозабыз. Ничек итеп алып барабыз дип. Шуңа күрә күп кенә әйберләргә безнең горурлык булса да, кайбер әйберләргә ятыбыз бар. Шуңа күрә без әйтәбез, әгәр дә берләшеп, бердән булып алга барсак, безнең бер әйбер дә юк. Быел булмаса, икенче ел булыр. Икенче ел булмаса, Алла берсә без әйтәбез инде кара вакытта, өметсез шайтан менә була дип, без өметле түзәргә дә әзер, күрсәтегез. Әгәр дә мин бурнатка алып главага әйткән икән, аннары без президентыбызга чыгып әйтеп, моны кайчан алабыз, кайчан кертәбез, нинди финанслар белән дип, без аңлатырга тиеш. Күрсәтергә тиеш, үзебезгә җаваплык алырга тиешбез. Шуңа күрә менә минем бүгенге очрашу Нурлат территориясында бүтән якыннарда бу минем өчен җаваплык. Килдем дә, сөйләдем дә, кайтып киттем түгел. Мине халкыбыз үзебезнең съездда 5 елга сайлап куйды. Безнең президентыбыз 24 сентябрьдә юлламада әйтеп, конгресс өстәменә бирде. Мин дәүләт ягыннан да, халык ягыннан да бу стратегияны тормышка ашыру, кабул итү ансы бер авырлык. Чөнки безнең фикерләребез, теләкләребез шундый зур. Икенчене тормышка ашыру. Әгәр дә, менә без әйтәбез бит инде, әгәр дә ике яклыкта булмаса, халыкның үзенең теләге, үзенең мәхәббәте, үзенең мөмкинлеге булмыйча дәүләт ягыннан гына булса, бер нәрсә шәп булмый.
Әгәр дә халык теле дәүләт ярдәм итмәсә, бер нәрсә булмайды. Шундай форматта сезнең килүегез бу бик әйбәт. Күбрәк тә безнең якларга килегез. Мен аны нигә шулай дип әйтәм, менә бу аудитория алдында әйтәм, бөтен татар дөньясына яңгырый дип әйтәсез бит. Менә карагыз әле, бу үзебезгә дә карый. Менә мен Касым шәһәрендә булдым, әйме? Мен анда карап чыктым, 62 ел элек булган татар авылы. Анда яшәгәннәр бишәрләр. Бишәр халкы татар халкы әйме. Анда бер халыкта бер кеше дә калмаган. Ни өчен? Менә ишетелә шундай әйбәт. Алар әйтәләр, сез беләсез инде Мишәр инде ул татарның каймагы, вәтәшәт иптәрләр кемнәр ату, бүгелмәләр кемнәр ату, каймак турышты ди. Менә бу әйберне бетерергә кирәк, менә җиткерәм шушы әйберне. Татар үзегез әйтәсез, бердән булыш, анда сөт, каймак, сөт, ремшек булган иш түгел. Үзебезнең халыкка, үзебезнең киләчәк балаларыбызга яхшылык телибез, шулай бит. Шуңа күрә безне ишетү бик әйбәт, рәхмәт сезгә. Менә әйтик инде, Бүгелмәдә, анда нинди шәһәр, бу тирәдәге җитәрлек, безнең дә проблемалар җитәрлек, но аны күрә торган кеше булу, менә безгә шул кирәк. Без ачык анда әйтәсез, шундый комитет менә эшләп килә. Кайсы җирдә, кайсы нәрсәгә эшләмий дә, аны эшләтергә кирәк. Но обратный әйтәләр бит, ничек резонанс. Biz әйттек икән, күтәрдек, аны ишетергә кеше дә була тиеш икән. Менә шундый теләк сезгә киләчәккә. Бердәм шуңа эшләсәк әйбәт булыр. Безнең стратегиядә бөтен җирдә язылган татар дип. Татар. Шуңа күрә Крәшен татары да түгел, Казан татары да түгел, Сибир татары да түгел, Кырым татары да түгел, Аштрахань татары да түгел, Төрки татары да, без барыбыз да татарлар. Шуңа күрә татар. Бу безнең төп бурычыбыз һәм алып бару теләге. Икенче әйтәбез инде кире кайтару теләк белән менә бу очрашулар бөтен нәрсәләр шуңа да җәлеп ителгән. Әгәр дә без үзебезнең халкыбыздан чыгыш ясаганнан соң язу буенчамы, үз әйтепме, интернет буенчамы кире информация җыймасак, миңа теге бер яклы гына кирәк түгел. Шуңа күрә сездән дә кирәк. Яки хуплау кирәк, яки шелтә кирәк, яки кирәк безгә инде теге эшләргә тәкъдимнәр. Сезгә сүз. Татар теле укытучысы буларак һәм әни буларак мине шундый сорау борчый, чөнки киләчәктә минем Алла теләсә анакларымда булыр. 20-30 елдан соң татар мәктәпләрендә, әгәр дә алар калса, рус мәктәпләрендә туган телебезне безгә кем укытыр? Чөнки бүген кайсы ата-ана үзенең кызын һәм улын татар теле укытучысы булып күрергә тели икән. Siz bu turda нәрсә уйлыйсыз? Менә шул борчый. Бүген көндә татар теле укытучылары буенча, әдәбият, татар теле, бүтән фәннәр буенча безнең менә Советлар Союзында бүгенге соңгы 20 елда әзерләгән кадрларыбыз бар. Безнең педучилищеләребез бүтән җирдә бар. Без бүген көндә авыз тутырып әйтәбез үзебезнең милли университет турында. Вактан да милли университетның иң зур бурычларының берсе Татарстан һәм чит өлкәләрдә эшли торган татар мәктәпләре, татар балалары бакчалары буенча тәрбиячеләр һәм укытучылар әзерләү. Ансы беренче отбор системасы белән һәм икенчесе шушы укытучы укучыларга переподготовка ясарга, яңадан өстеннән әзерлек. Шуңа күрә безнең иң зур мохтаҗлык һәм иң зур горурлыгыбыз булырга тиеш татар халкы, татар гаиләсе үз баласын татар мәктәбенә илтеп бирергә беренчедән теләге булырга тиеш, икенчедән мөмкинлеге булырга тиеш. Без аны икесен дә бергә бүген көнгә бар, иртәгә дә ясап алга барырга тиешбез. Минем менә шундый сезгә җавабым сезнең сорауга. Мин үзем филология фәннәре кандидаты, наверное, мин соңгы татар телендә укыган кандидаттыр инде. Хәзер татар телендә вак бездән диссертациялар кабул итми дип беләм мин. Менә шул әйберне миңа калса менә бу стратегик планга да кертергә кирәк. Галимнәр бездә бит безгә татар галимнәре кирәк. Шулай бит. Татар әдәбиятын өйрәнә торган, татар теленең менә бу үзенчәлекләрен сез яңа әйтеп үттегез, яңа сүзләр дә барлыкка килә дидегез. Аның текстологиясе буенча да бит инде өйрәнә торган фән. Бу татар телен без рус телендә яклый алмыйбыз берничек тә. Шуңа күрә монда инде ваккада тәкъдим белән чыга торган җөмлә булырга тиештер дип уйлыйм. Бусы бер.
Biz bunda мәгарифтә теге фән академия дигәндә бөтен нәрсәләрне шунда караган, әгәр дә кирәк булса, әле бу менә 3нче очрашуда сез беренче тапкыр гына андый сорау бирәсез, ләкин безнең юл картасында без аны фән академия дигәндә шуны да күздә торып калдырган. Кирәк булса, biz аны өтер куеп, өстәп куя алабыз. Керек. Чөнки мин менә Риза Фәхретдин буенча якладым, мин орысча яклый алмыйм, мин татар телендә якладым. Әдәбият гыйлеме буенча, текстология буенча. Бусы бер. Икенчедән быелгы сыйыл бит инде Риза Фәхретдиннең күркәм юбилее белән билгеләнеп бетерә, 160 елы белән. Туган көнендә инде 17 числода январь айында без зур чара үткәрдек әлмәт күләмендә, ләкин мин уйлыйм инде Риза Фәхретдин дөнья күләмендә мөселманнар конгрессын җитәкләгән улуг милли дин галимебез буларак, менә бу сез әйттегез бит әле июнь аенда булачак дин әһелләре җыелачак дидегез, менә шул дин әһелләре җыеннан бәлкем Риза Фәхретдиннең 160 еллыгы уңаеннан дигән исем белән исем астында үткәргә кирәктер дип уйлыйм. Чөнки аны инде күбесе инде үз ягыннан тарта, журналистлар үз ягыннан тарта, тәрбиячеләр үз ягыннан тарталар, ләкин Риза Фәхретдин шул дәрәҗәдә киң шәхес, ул менә бу якларның менә монда килгән делегатлар арасында да бу якларның гына түгел, гомумән татар мөселман дөньясының тарихын язган кеше бит инде аны. Шуңа күрә улларга, зурларга кирәктер дип уйлыйм. Бик яхшы тәртип язып алыйк, Ильяс хәзрәт. Камил хәзрәт белән сөйләшеп, әгәр дә хактанда бүтән тәртипләр яки әйберләр булмаган булса, аны тормышка ашырабыз. Бу мәчетләрдә безнең эшләргә яшьләребез юк. Мәдрәсәләр бар, укыйлар, китәләр, тормыш корырга кирәк дип зарплаталары юк. Шушы юл картасына, шушы стратегияга, шушы авыл муллаларына законны зарплата эшләп булмасын икән. Әгәр дә без хактанда авылга кайта торган имамнарыбызга, чит өлкәләргә барып торган эшләп имамнарга уңай шартлар тудырмаса, фатир буенча, хезмәт хакы буенча берничә елдан безнең бабайлар китеп бетәчәк, яшьләр бармаячак. Бу сорау бүген әле нык килеп бәрелеп түгел, алар 1-2 җирдә генә бар. Ләкин үтеп китәр 10-15 ел бу сорау иң зур катлаулы сорауларга әйләнәчәк. Чөнки теге сәдака вакыты бүтән эшләр белән ярдәмнәр бетеп, әгәр дә без үзебезнең шушы шәхесләребез аша аларга хезмәт хакы түләтеп яшәү тормышлары турамаса, алар авылга яшьләр кебек кайтмаячаклар. Шуңа күрә дөрес сорау. Гаилә һәм авыл. Бу менә шуңа күрә бу стратегияне эшләгәндә шушы ике вопросны, сорауны аерата нишкәлекләр белән, игътибар белән карарга иде. Гаиләдә балага татар телен ничек бирергә, бу әлбәттә гаиләгә бүген ничек аңлатырганы, кем аша аңлатырганы, менә бу яңа туа торган гаиләләрдә. И авылны ничек сакларга. Biz аны турында күп еллар сөйләп инде, ләкин әле бик олы адымнар белән алга китеш юк. Әгәр тагын 5 ел үтә икән шулай тормакта әле бүген яши торган алдагы яшь гаиләләр олыгаеп, аларның балалары да китеп барырга мөмкин. Безнең авылларда инде мәктәпләрне оештырып, башлангыч мәктәп, сызык, бала бакчасы дип хәзер атыйбыз, әйме? Аларда бетәргә мөмкин. Әгәр балалар тумаса. Шуңа күрә ничек поддержать итәргә яшь гаиләләрне бүген һәр елны правительство дәүләтебез карарыннан 1-2 гаилә эләгергә мөмкин районнан яшь гаиләләр. Алай гына булмый бит. Ул гаиләләргә ничек йорт төзергә мөмкинлек бирә, ничек аларга үз эшен башларга ярдәм итәргә, ничек налоглардан котылырга, ничек менә миллион вопрос шушыларны карап, менә моны эшләргә иде бик игътибар белән. Рәхмәт. Һәрбер менә бүген 3нче очрашу, ул ишесүдә төрле үтә. Чөнки без теге төрле җирдә яшәүче актив белән халкыбыз белән очрашабыз. Һәм һәрберсендә үзенең сорагы бар, үзенең ментальности бар, үзенең тормышы бар, үзенең нияте бар. Аңа да карамастан без барыбыз да татарлар. Шуңа күрә курыкмыйча үзебезнең арага чыгарабыз иң авыр сорауларны. Безгә ничек итеп алга яшәргә һәм татар милләт булып сакланып кына калу түгел, алга баруга, бу безнең үсеш стратегиясе, алга баруга. Шуңа күрә әгәр дә һәрберебез үзебезне өстеннән аңлап үтмәсәк, йөрәк аша үткәрмәсәк, аның гаиләләргә файдасы булмаячак. Әгәр дә һәрбер авылда, һәрбер шәһәрдә, һәрбер мәхәлләдә, һәрбер өлкәдә була икән, результатта бөтен нәрсәдә дә үрнәк була, бүтәннәр дә әкренләп йөри башлыйлар. Менә мин теге күптән түр генә барып кайттым
чит илгә бардык, зур делегация белән. Һәм безнең килер алдыннан бер гаилә туры килгән. Корылган. Татар егете белән татар кызы очрашып, ул әйтә, ул егет әйтә, 5 ел буе татар кызы эзләп йөрдем бу илдә ди. Теге өлкә шәһәрендә татар яшьләренең иҗтимагый үзәге 1 ел элек ачылган булган. Бу иҗтимагый үзәкне табып, шунда йөри башлап, анда шушы булачак хәләл җифте белән очрашып, без килер алдыннан бер атнадан туй ясаганнар. Менә шуңа теге эзләгән кеше, без әйтәбез инде, тырышкан товар ташка кадак калар дип. Шуңа күрә тырышып эшләсәк, әгәр дә шундый ният куясың икән, аны бары җигеп чыгарга була һәм тормыш башарга. Шуңа күрә бездән тора. Шуңа күрә мин теге шушы очрашуга бик зур рәхмәтле.